Assalamu alaykum dostlar. Selam. Siz ekranlar karşında. Biz öz ornimizda. Demek, aldağı 25 minut içinde biz sizning hem siz bizning keyfini ko'tarib, energiya bilan to'ldirishamiz. Siz hazır bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Saziz Yıldızı Festivali'nin Piramida'da Yumgaqlov gala konserti uza. O'qirga. Biz nihayet kelib jetdik. Uyalып берсең ул булмый инде. Вот әрсез булып катнашып, бүтән җирдә дә катнашып җирсәң. Musa Jalil ismindagi premiya laureati ismi Shoyan TV birinchi Tatar bolalar telekanalına beriladi. Dostlar, siz nega bizni shunday shou deb o'ylasangiz, buning javobi bek oddiy. Ruslan Qoyandir o'qigan, sening kuni bo'yi energiya toshib tursin uchun sen uni o'zing beriga tegish ekan. Ham u senga ikilata ilinib qaytishar ekan. Mana shulay. Shulay bit. Albatta shulay shulpan. Mana shunaqami yo'qmi? Әлеге usulni men endi o'zim bir otnalab tekshiraman ham bir otna davomida qish toshi energiya, ko'tarinki kayf ishlar kelib turaymi? Aha. Tek aning birgina kichkinagina minusi bor. U vaqti bilan tezgina oratib ola. No, siz birinchi kitob bo'lmaydi, Ruslan. Shulaydi. Tek shulpan qara. Men aning shulay yo'q. Tezgina badzaradga yasay turgan usulni topdim. Men bilasizmi narsa shay. To'xta, sen meni barisini shindiklab anqatarsan. Tek energiya toshib turining eng yaxshi usullarining birisi. Men o'zim anlataymi? Menda usul endi o'ylaydi, menga deydi. Ul endi albatta energiyalar toshib turgan yashil qatnashida topshiriq qilib. Anda qiziqli video yozmalar, energiya bilan tanishtirib, shu vaqtda aktual yangiliklar bilan tanishtirib. Alaysa, vaqtni so'zmishi tezgina kelasi video yozmalar to'xtalib olaylik. Зирек, акыллы, зихинле, әлеге сыйфатларга ия булышлар бүген Казанда татар теле һәм әдәбиятыннан 10нчы халыкара олимпиада финалында. Казаныбыз янәдән милләтпәрвәр егет кызларыбызны бергә җыйды. Башкалабызда татар теле һәм әдәбиятыннан халыкара олимпиадага нәтиҗә ясалды. Олимпиаданың сайлап алу турына бөтен Россия һәм 4 илдән 200дән артык гариза кабул ителгән. Инде финалга дөньяның 27 төбәгеннән бары тик 500 катнашучы гына узган. Бик зур рәхмәт менә безнең укучыларыбызга бихисап күп балалар һәм студентлар катнашкан бит әлеге бәйледә. Алар бит чын күңелдән, җаны тәне белән шушы туган теле безгә бирелгән, шуның белән яши торган безнең яшүсмерләребез, чөнки киләчәгебез аларда. Сәлам Камилә, менә син бит әйтеп үтте, син быел беренче тапкыр катнаштың әлеге олимпиадада, менә сөйләп кит әле үзеңнең тәэсирләрең турында. Чыннан да мин монда бу ел беренче тапкыр катнашам. Һәм бу чыннан да бик зур масштаблы олимпиада, монда 500 артык кеше катнаша. Һәм олимпиада эшләре үзе бик кызыклы, алар ике блоктан тордылар инде, татар теле һәм әдәбият. Шулай ук олимпиададан тыш безне театрларга йөрттеләр, без булдык төрле театрларда. Олимпиадага ничек әзерлек барды, ничек көн, ничә атна дәвамында бәлки? Бу олимпиада бит инде безнең республика күләм олимпиададан призерлар җыеп алган олимпиада. Башта районга әзерләнгәннәр, мин республика җиңүче булдым, һәм инде шушында килдем. Олимпиада Татарстанның фән һәм мәгариф министрлыгы тарафыннан бөтен дөнья татар конгрессы ярдәме белән оештырыла. Бүген Сәйдәш мәдәният үзәгендә призерлар һәм җиңүчеләр игълан ителде. Алар диплом һәм акчалата премия белән бүләкләнде. Иң төп бүләк Гран-при. Аңа быел Ихтияр Кыямов лаек дип табылды. Һәм әлеге форум ул безнең туган телебезне, татар телебезне, икътисад, хукук, сәясәт, сәнгать теле итүче бик киң колачлы чара. Егетләрне бераз сөйләп китик әле гомумән, әлеге олимпиадада беренче катнашуыгызмы?
Yok, benim birinchi qatnashuvim bo'lmadi. Ikkinchi topqir bu xalqaro olimpiadaga keldim. Aha, Asin? Men de ikkinchi topqir keldim. Aha, men ikkinchi topqir qatnashasiz. Demak, sizning bitinде тәҗрибәгез бар, име? Башка еллар белән чагыштырганда, гомумән быелгы олимпиаданың биремнәре ничегрәк? Катлаулы булдымы, яисә былтырга караганда җиңелрәкме? Сөйләп китегез әле. Минем өчен биремнәре җиңелрәк иде һәм гомумән олимпиада бүтән төрлечә иде. Чөнки беренче тапкыр безнең деревня универсиада булды. Бу елда Байтикта булгач, ничектер барыбер аерыла. Аха, яхшы, син ничек уйлыйсың? Менимчә, катлаулырак иде биремнәр һәм деревня универсиада җайлырак иде. Казан якын, ә монда Биектаудан ала киләсе. Аха, менә бит шундый уңайлы һәм тискәре яклары бар олимпиаданың. Менә башкаларга гомумән нинди киңәшләр бирердең әлеге олимпиадада катнашыр өчен һәм җиңәр өчен бәлки? Аха. Birinchidan ул олимпиадага әзерләнергә, укырга кирәк, гыйлем алырга, гыйлемсез булмый. Икенчедән әрсез булырга кирәк, талантлы, менә ул теге оялып йөрсәң ул булмый инде. Вот әрсез булып катнашып, бүтән җирдә дә катнашып йөрсәң, ул кызыклы да үзең өчен дә, калганнар өчен дә теге кешеләр истә калдыра үзеңне, син теге тарихка кирип каласың. Менә бит, менә нинди матур теләкләр, рәхмәт. Менә синеңчә, әлеге олимпиадага, менә бирегә халыкара олимпиадага эләгер өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Һәм менә җиңүче булыр өчен эшләргә кирәк? Укырга. Менә эшләргә кирәк инде. Әзерләнмичә бер кая да җиңеп булмый. Менә син бирегә ышанырга кирәк. Менә син бирегә олимпиадага ничек әзерләндең? Ничә атна дәвамында, ничә көн дәвамында бәлки? Атна гына түгел инде, анда без гомер буе дигән. Бер капкынга эләксәң, син шул капкында торасың инде. Без октябрьдән бирле әзерләнәбез инде. Башта район туры, аннары республика һәм аннары гына халыкара. Туган телдә сөйләшә белүчеләр булганда, безнең телебез әле күп еллар яшәячәк. Әлеге егет-кызлар аның ачык дәлиле. Менә шулай әлеге видеозны караганнан соң, олимпиадаларда катнашып җиңү ул үзе бер зур мотивация, зур көч бирәдер, әйме. Ул менә күпме тырышлык, күпме көч куясың һәм инде аннан соң тәмен белү үзе бер рәхәттер инде, әйме. Әлбәттә, инде әлбәттә. Менә без күтәренке кайф һәм энергия булдыруның иң яхшы ысулларын белдек. Менә тагын нәрсәләр бар икән? О, шулай менә синең ишеткәң бармы? Көнеңне ничек башлыйсың, ул шулай дәвам итәчәк дигәнне. Әлбәттә инде. Димәк, көн яхшы булсын өчен, аны иртәнгә зарядкадан башларга кирәк, шулаймы? Алай дип тә әйтергә мөмкин шулай, әйме. Тик беләсеңме нәрсә? Кайбер вакыт йокы туе бетмәгәндә, иртәнгә физзарядка ясавы ничектер гомумән кире эффект бирә. Эшлисе килмәгән эшкә әйләнеп бетергә мөмкин, әйме. Иң яхшы ысулларның берсе иртән ул позитив музыка тыңлау. Мәсәлән, иртән уянып киттең, бер позитив музыка куясың, әйме. Ул беренчедән йокыдан айнытып җибәрә, икенчедән кайфны күтәрә, өченчедән инде син шул музыкага бии башлыйсың да физик күнегүләрдә эшлә. Комбо шулай, әйме. Ансы шулай, моны белән килешмичә булдырып булмый. Һәм шулай карап, менә әлеге ысулны, әйме. Менә мин сиңа да, һәм инде безнең тамашачыларга да бер атна дәвамында үзлексез эшләп карарга дәвам итә, әйме. Көч ташы, дөнья тагын да матуррак төсләр белән уйный башлыйчак. Фупан. Руслан, син бит хәзер синең тагын бер заряд энергиясе вакыты килеп җитте. Видеозны вакытмы? Әлбәттә инде, син хәзер музыка дигәч, минемчә, созвездие йөзлек турында видеозны карау бик урынлы булыр. Алайса, карыйбыз. Татарстанның иң сәләтле балалары биредә һәм алар җиңүчеләр исемлегендә. Кыскасы, Созвездие йолдызы фестиваленең пирамидада йомгаклау гала концерты уза. Һәм без башлыйбыз! Тамашачылар гала концертны карарга ашыга, кемдер истәлеккә фото ясый, катнашучылар чыгыш ясарга әзерләнә, үзләренең җыр биюләрен кабатлый. Зарыгып көтеп алынган фестивальнең пирамида концертлар залында узучы гала концерты һәр катнашучы өчен бик кадерле һәм мөһим мизгел. Шуңа бирдә әзерлек тә икеләтә зур җаваплылык таләп итә. Biz bu festivalni bik qatı көтәбез. Bütün гаилә белән, bütün мәктәп белән, bütün укытучылар белән шулай көтеп калабыз. Biz bu фестивальгә бик нык әзерләнәбез. Һәр көнне җырлыйбыз иде, һәр көнне минусовканы карыйбыз, дөресме бөтенләй бер юкмы, костюмнарны һәр көнне карап торабыз. Чыннан әйткәндә, минем өчен беренче максат, иң мөһим максат ул шушы фестивальдә катнашырга, пирамидага хәлек барып җитәргә. Урын
Ул бик мөһим бер түгел минемчә. Әйтегез әле, менә сез бит хәзер җиңүчеләр, димәк, җиңү яулау өчен сезнең нинди үзегезнең бер фишкагыз булырга тиеш. Безнең ритуал сыман фишкамы шулай дип әйтергә можно. Шәнтибәр бармакларын алып, һәрбер бала үз-үзен дусларын тота да. Үбәбез үзебезне, көләбез дә, җылап та алабыз. Без менә шулай итеп чөнти бармакларны алыштык, димәк, уңыш безгә дә елмаячак. Созвездие йолдызы фестивален башкача традиция дип тә әйтергә була. Чөнки 4-5 яшеннән биредә үскән егет-кызлар да бар. Алар фикеренчә, фестиваль ел саен камилләшә, ләкин үзенең җылы, рәхәт атмосферасын югалтмый. Шулай ук монда һәрвакыт мәртәбәле жюри әгъзаларыннан чыгышыга бәя алырга, саллы киңәшләр ишетергә, үз-үзеңне сынап карарга мөмкин. 5 ел элек мин катнашканда, әле беренче младший группада йөргән балалар, инде хәзер үскәннәр, инде үзләрен олы группаларда күрсәтәләр. Менә мин аларга карап бик сыкланам, әлбәттә. Инде үзем ни өчен елдан ел катнашам? Мин үземне елдан ел сынап карыйм. Елдан ел тагын да матуррак җырлар, тагын да матуррак костюмнар, тагын да истә кала торган номерлар әзерләргә тырышам. Фестиваль үсә, фестиваль зурая, фестиваль үзенең канаты астына тагын да күбрәк балаларны җыя, һәм бу әлбәттә бик зур бәхет, һәм республика өчен бик зур тәҗрибә. Фестиваль катнашучылар өчен генә түгел, аларның әти-әниләре һәм остазлары өчен дә көтеп алынган бәйрәм һәм зур сынау. Сыйфатлы, җиңүгә ирешерлек чыгыш әзерләү бер дә җиңел түгел. Барлык үзенчәлекләрне дә истә тотарга кирәк. Ләкин һәр остазның үз уңыш формуласы бар. Иң беренче баладан карыйсың инде, бала нинди характерда, үзенә нинди якын, үзенә нинди стильдә аңа бик ошый. Малайлар килгәндә инде, батырлар булсын, солистлар булсыннармы, бик тә татар халык җырларын, татар композиторларыбызны җырларын бик яраталар. Балаларга бөтен күңелеңне биреп эшләргә кирәк. Аларны яратмасаң бернәрсә дә бер кайда да җиңел булмастыр дип уйлыйм. Гала-концертның иң көтеп алынган өлеше бүләкләү тантанасы. Үз хезмәтенең җимешен татып караудан да рәхәтрәк мизгел юк миңа калса. Шуңа без дә әлеге сәләтле балалар һәм яшьләр өчен сөенеп, аларны котлап куйсак та була. Мин 2 номинациядә җиңү яуладым. Беренче лучший видеоклип номинациясе, икенче лучшая музыка к песне. Бу номинацияләр җиңәр өчен рәхәтләнеп чыгыш ясарга һәм иҗади булырга кирәк. Әйе, чыннан да фестивальдә җиңү яулау өчен иҗат дип янып яшәргә кирәк. Ә созвездие йолдызлыкта катнашкан һәркем нәкъ менә шундый да инде. Сәләтле, тырыш һәм искиткеч иҗади. Безгә аларга нибары иҗат юлында яңа уңышлар гына телисе кала. Татарстан районнарында узган зональ этаплар, гала-концертлар, финал, суперфинал, җиңүчеләр исемлеге һәм быелгы елга Созвездие йолдызы фестиваленең сайлап алу этаплары төгәлләнде. Ә без сезнең белән киләсе елда күрешербез. Менә бит Чулпан сәнгать тормышыбызны яшай. Бизәп, ямьләндереп җибәрә, әле бәйгеләр менә үз өстендә эшләргә көч биреп тора. Менә бит ул кайда энергия ташый, Руслан, әмма энергияны булдыру өчен тагын нинди ысуллар бар соң? Алар бардыр бит инде тагын. Менә иң зур ысулларның берсе Чулпан, әйме? Максат. Син үз алдыңа шундый зур максат куясың икән, һәм шул максат турында хыяллана башласаң, ә инде ул максаттан хыялга әйләнгәчтен менә, әйме?
синде шундай күш барлыкка килә, күч ташып тора, энергия булаймы, идеялар барлыкка килә, кайф ташып була, син төннәр җакып шул турда эшли аласың. Менә көн дәвамында эшли торам, вакыт як теге кайф бузучы факторларга да игътибар итмичә бирелеп эшли барсың. Менә шунда энергия ташып. Ой, бик дөрес, бик дөрес. Әлбәттә менә шул максатка ирешү юлында ниндер җиңүләргә дә ирешсен, аннан да зур сөенеч юк. Әлбәттә безнең Шаян ТВ каналы да максатка ирешү юлында җиңүләргә иреште. Беренче тәүлек буена татар телендә эшли торган балалар каналы Шаян ТВ Муса Җәлил исемендәге республика күләм премияның лауреаты булды. Әлеге җиңү турында сөйләп кенә бетереп булмый, аны күрергә кирәк. Балалар арасында милли мәдәниятне һәм татар телен үстерүгә керткән өлеше өчен Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты исеме Шаян ТВ беренче татар балалар телеканалына бирелә. Карагыз дуслар, алар күпме? Менә алар балалар, менә алар җитәкчеләр, алар барысы да бер гаилә булып сәхнәгә көтеп алган бүләкләре өчен чыгалар. Котлыйбыз сезне чын күңелдән. Каналыбыз тарихында шатлыклы хәбәр Шаян ТВ каналына Муса Җәлил исемендәге республика премиясе бирелде. Журналистика һәм телевидение сәнгать өлкәсендә ирешкән уңышлары татар телен халкыбызның әдәби мирасын популярлаштыруга зур өлеш кертеп, яшь буынны рухи һәм әхлакый яктан үстергәне өчен Шаян ТВ әлеге премияга һичшиксез лаек. Шаян ТВ каналының төп миссиясе ул татар телен саклау, үстерү, пропагандалау һәм иң мөһиме безнең тамашачыларыбызда яшь буында патриотик хисләр тәрбияләү. Туган илгә, туган җиргә, туган өенә, гаиләсенә патриотик хисләр тәрбияләү. Әлбәттә инде менә бу безнең өчен бик зур җиңү. Бик зур дәрәҗә Шаян ТВ каналы өчен. Киләчәктә дә без яшь буынны, ватанны ярата торган шәхесләр итеп күрәсебез килә. Чынлап та безнең Шаян ТВ каналы ул һәрбер кешегә дус та, киңәшче дә һәм иң мөһиме ул безнең балалар өчен шундый зур бер дөнья, телевизион дөнья. Бу телевизион дөньяда алар үзләренә кирәкле бар нәрсәне дә алалар бүгенге көндә. Шаян ТВ белән бул телне саклау менә безнең юл. Бүген премия бирелү уңаеннан Шаян ТВ студиясында канал хезмәткәрләрен бүләкләү тантанасы узды. Бүген без бик шат, безнең Шаян каналы Җәлил премиясына лаек булды. Безнең каналга 5 яшь, бу инде аның эшен, аның булдырган программаларын, аның җыелган тамашачыларын дәлилләү дигән сүз. Безнең өчен бу бик зур шатлык, без аны көттек. Бер генә сүзем әйтәсе бар, канал үсә, но картаймый. Ул үсәргә тиеш, ул алга барырга тиеш, но картаймаска тиеш. Һаман яшь, һаман матур, һаман динамика белән эшләргә һәм киләчәктә әле безнең балаларны, киләчәк буыннарны шатландыртып яшәргә тиеш. Кадр артында торучылар саны чыннан да күп, тамашачы аларның эшен гадәттә күрми, белми кала. Бүген алар үзләренең лаеклы рәхмәт хатларын алды. Каналыбызда Кытларга Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Готов улы Әхмәтов та килде һәм эшебезгә үз бәясен бирде. Ихлас күңелдән котлыйм. Әле менә Шаян каналы яшь кенә булуына карамастан инде кыска гына вакыт эчендә менә нинди зур уңышка һәм җиңүгә иреште. Сөенечле булсын, котлы булсын бу республиканың зур олы бүләге әйткәнемчә менә инде аның тагы да зуррагына Тукаебыз исеме бәйле зур бүләккә лаеклы булырга итеп тырышып, иҗади хезмәт итәргә язсын. Менә без бик рәхмәтлебез безнең белән тыгыз хезмәттәшлектә булган өчен һәм без Шаян каналына бик зур шаныш белән карыйбыз, чөнки балаларыбызның киләчәгебез, әгәр дә аларны шушы юнәлештә дөрес тәрбияләмәсәк, телебезгә, милләтебезгә аларда күңелендә мәңгелеккә мәхәббәт сеңдереп калмасак, киләчәгебез ничек күз алдына китерергә кирәк. Шуңа күрә менә шушы бик кирәкле милләт өчен, республикабыз, аның халкы киләчәге өчен эшли торган шушы зур эшләрдә зур уңышлар телим. Бу безнең уртак җиңү. Рәхмәт яраткан тамашачы.
Әлеге җиңү безнең каналыбызның, командабызның зур уңышы. Әлеге уңышка җиңүгә инде үз өлешебезне кертә алу үзе бер бәхет, үзе бер рәхәт дип әйтәсе килә. Карале, Руслан, син әйткән әйберләр чыннан дөрес икән бит. Көнеңне яхшы башласаң, ул сиңа икеләтә әйләнеп кайта. Менә без дә үзебезнең тапшырыгыбызны шундый энергия белән башладык һәм күпме сөенечле хәбәр алдык шулай бит? Әлбәттә, Шулпан, мин бит инде сиңа юк барны сөйләмим. Үзем тикшергән, дәлилләгән әйберне генә сөйлим һәр вакытта. Руслан, әмма энергия ташып торсын өчен бәлки тагын бер инде ысуллар бардыр. Без бәлки барысында белмибездер. Ул ысуллар әйме бик күп. Мәсәлән, иң мөһимнәренең берсе ул йоклау, йокы туйдыру. Көндезне йоклап яту дигән сүз түгел, әмма табиблар кушканча кичке саат 10-ларда 11-ләрдә йокларга ятып, тулысынча 8 сәгатеңне йоклау. Алга таба инде атнага берничә тапкыр ким дигәндә спорт уеннары белән шөгыльләнү, физик күнегүләр эшләү һәм инде менә Шулпан көн дәвамында булган кызыклы яңалыклар белән танышу, аларда үз чиратны кәефне күтәреп җибәрә, көч биреп тора. Руслан, яран, мен сиңа ирек бирсәм, син эфир буе үзеңә сөйләшәксең. Ләкин бит инде менә үзең әйтмешли, яңалыкларга да вакыт аерырга кирәк. Һәм хәзер менә Гөлназның видеосын карап, минемчә бик урынлы булачак. Карыйбызмы? Әйтә карый. Сәлам, егетләр һәм кызлар. Без ниһаять килеп җиттек. Кая килеп җиттек дип уйларсыз? Балачак җырының чираттагы концерты була бүген. Һәм без сезгә аның турында тулырак һәм бәйнә-бәйнә сөйләячәкбез. Шаян ТВ телеканалы тарафыннан уздырылучы балачак җыры концерты кабат 100дән артык бала өчен кабатланмас хисләр һәм рәхәт ял бүләк итте. Казан шәһәренең 187нче күп профильле мәктәбендә узган чираттагы концерт чын мәгънәсендә барысын да сөендерде. Хәзер мин сезгә сәхнә артына узарга һәм безнең җырчыларыбыз белән аралашып алырга тәкъдим итәм. Киттек. Biz bik күп bu концертларда җырлыйбыз. Балачак җыр концертлары безгә бик ошый. Ул бик күп тәҗрибә бирә. Без анда җырлыйбыз, бигибез, фотога төшәбез. Төрле мәктәпләрдә төрлечә безне каршылар. Ниндидер мәктәпләрдә безгә кул чабалар, браво, браво дип. Кайбер мәктәпләрдә кушылып җырлыйлар. Без патриотик җырлар җырлыйбыз. Шаян ТВ белән, клиплар белән. Без дулкынланмыйбыз, чөнки бу гастроль шикелле. Без өйрәнеп беттек инде. Балалар өчен концерт программасыннан тыш махсус интерактивлар да әзерләнгән иде. Иң тапкыр һәм җитез тамашачылар Шаян ТВ телеканалыннан махсус бүләкләр алырга да өлгерде. Кыскасы, уеннар, җыр-биюләрдән торган концерт һәр кемнең дә күңеленә аеруча хуш килде. Миңа ошады концерт, матур концерт булды. Каршыды песи белән малай, фотога төштек. Күңелле булды. Сөйләм фестивале җиңүчеләре концертка килүчеләрне чын мәгънәсендә таң калдырды. Алар яшь тамашачыларга балачак җыры фестивале аша таныш булган җырларны башкарды. Балалар яшьтәшләрен бик яратып тыңлады. Үз чиратында татар җырларына кызыксыну бар дигән сүз. Бу чараларны үткәрергә кирәк мәктәпләрдә. Гаиләләрдә туган телдә бик аз сөйләшәләр әтиәниләр. Дәресләрдә генә татар телен өйрәнеп бетеп булмый. Менә чаралар аша балаларга туган телебезгә, туган халкыбызның мәдәниятенә без инде мәхәббәт үстерәбез. Шунлык белән минем уемча бу чаралар бик кирәк дип уйлыйм. Концертка килгән һәркем шигырь, җыр-биюләрдән ләззәт алып, рәхәтләнеп уйнап, Шаян ТВ телеканалы аша таныш булган, яраткан геройлары белән күрешеп, чын күңелдән ял итте. Димәк, чара уңышлы узды дигән сүз. Балачак җыры концертының чираттагы тукталышы тәмам, ләкин без сезнең белән сау булашмыйбыз, чөнки тапшыруыбыз алга таба дәвам итә. Энергия ташып торгач, мин тапшырып узып киткәнен сизмәдем дә. Шуннан
Ле шупан күш ташып торганда кайф булганда тагын бер тапшырып уздырабыз, Юк инде, Руслан. Һәр нәрсәдә үз вакыты булырга тиеш. Без киләсе атна дуслар белән шул ук вакытта, шул ук урында тагын бер хил очрашырбыз. Ансы инде әлбәттә очрашырбыз. Менә шупан, бүгенге тапшыруда булган кояшны, язны, күтәренке кайфны, энергияны тамашачыларыбызга җиткерә алганбыздыр дип уйлыйбыз. Дуслар, энергиягез булмаса, көч топларга теләсәгез, сез безнең тапшыруны безнең YouTube каналында үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Бүгенгә инде сезнең белән сау булышабыз. Хуш, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр.